Hayırlı irte, ilning töp телеканалында Татарстан яңалыклары Туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Республикада туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган чаралар дәвам итә. Теләче районында узган киңәшмәдән махсус репортаж. Борынгы гореф-гадәтләр кайта. Түбән Камадагы беренче балалар бакчасында аулак үй тамашасы үтте. Иман йортлары нурлана. Казанда традицион чиста мәчет акциясы башланды. Идел буе дәүләт физик культура, спорт һәм туризм академиясына төрле милләт балалары җыелды. Биредә күп милләтле якшәмбе һәм этномәдәни компонентлы мәктәпләрдә укучылар фестиваленең гала концерты узды. Әлеге чара Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында үтте. Җиңүчеләр кемнәр? Алдагы репортажда. Абхаз халкының Сакартвела дигән өдәртле матур биюендә тугандаш халыкның горур кайнар халкы, башка халыкларга карата дустана мөнәсәбәте чагыла. Вокал номинациясендә дипломга апалы-сеңелле арытюняннар лайык булды. Алар үз ватаннары, кояшлы Әрмәнстан турында җыр башкарды. Сәхнәгә беренче тапкыр гына чыкмасалар да, йөзләрендә дулкынлану сизелде. Мин аларны ничек талантлы ягыннан үсүләрен күреп, алар белән шатланып, алар өчен шатланып, алар белән горурланып, шулай итеп районнарда йөрдек. Төрле милләт балалар бит. Анда берсе генә булса әле бер хәл иде. Монда төрле милләт үзләре шундый оста, шундый талантлы балалар. Соклангыч, мин алар белән горурланам. Быел фестиваль 7-нче тапкыр үтте. Татар, башкорт, рус, мари, грузин, әрмән, башка милләтләрдән булган 1000-нән артык бала катнашты. Шуларның 200-гә якыны зона турларын узды. Балаларның чыгышлары хореография, вокал, халык иҗаты номинацияләрендә бәяләнде. Мин бу конкурста җырладым. Бөдрә таллар җырны. Миңа монда бик ошады, чөнки монда бик күп милләтләр балалары. Мин алар белән дус. Менә бүгенге туган телләр елында алып барыла торган шушы матур фестивальнең гала концерты ул безнең барыбыз өчен дә зур бүләк. Ни өчен дигәндә, президентыбыз тарафыннан игълан ителгән туган телләр елында безнең татар мәктәпләре, рус мәктәпләре, чуаш, мари, мордва, еврей компоненты белән булган мәктәпләрдән балалар катнашып, үзләренең чыгышларын безгә күрсәтәләр. Ул безнең җәмгыять өчен бәйрәм, ул безнең әти-әниләр өчен бәйрәм, ул безнең тормышыбызның тынычлыгы, аның иминлеге, аның бәхете һәм аның сафлыгы дип әйтергә кирәк. Чөнки әгәр дә балалар сәхнәдә җырлыйлар, бийләр, сәләтләрен күрсәтәләр икән, димәк безнең күңелебез тыныч һәм киләчәгебез ачык һәм өметле дип әйтергә кирәк. Барлык катнашучылар да призлар алды. Гран-прига Жемчужинки вокаль ансамбле лайык булды. Фарис Мөхәммәтов, Ралина Брамова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Туган телдә сөйләшү, туган телеңне, гореф-гадәтләрне саклау. Түбән Каманың беренче балалар бакчасында да аулак өйдә исемләнгән милли чара узды. Балалар җыр бию, кул эшләре эшләнмәләре белән сөендерде. Милли рухлы чарадан хәбәрчебез репортажы. Исәмсез әбиләр. Йөзек салыш җырлы биюле уеннарда балалар бик теләп катнаша. Сәхнә бизәлеше дә милли рухта. Шигелгән мендәр сөлгеләр, өс киемнәре борынгы гореф-гадәтләрне чагылдыра. Залның бизәлешен байытыр өчен без әти-әниләребезгә мөрәҗәгать иттек. Алар үзләренең әби-бабаларының сандыкларыннан алып килеп, безгә сөлгеләр, чиккән кулъяулыклар алып килделәр. Шулай ук безнең тәрбиячеләребез утырып, мендәр тышлары чиктеләр. Һәм балаларыбыз белән бергәләшеп шулай ук кулъяулыклар чиктек. Аулагы күренешенә караган чарада бүген балаларга милли гореф-гадәтләр турында сөйләп кенә калмадылар. Милли ашлар турында да белешмә бирделәр. Мисал өчен, әлеге өчпичмак бәлешләрне нарасыйлар, тәрбиячеләр белән берлектә бергә ясаганнар. Әйтергә кирәк, беренче балалар бакчасы милли тәрбия һәм белем бирү учреждениесе статусына ия. Аулак үй күренешендә мәктәпкә әзерлек төркеме балалары катнаша. Татар теленә өйрәнеп кенә калмыйбыз, ана теленә өйрәнәбез һәм рус телләренә дә өйрәтәбез балаларыбызны. Бу дәүләт телләренә өйрәтү бездә бик сыйфатлы куелган дип әйтер идем. Замана таләпләрен исәпкә алып, бәйрәмгә ата-аналар чакырылмый, катнашучылар саны да шикле була.
Гүлия Нигматуллина, Фәхри Исламов, яңалыклар. Башка хәбәрләргә күчәбез. Республиканың Урман хуҗалыгы министрлыгында Хәтер бакчасы дип исемләнгән халыкара акцияга әзерлек башланды. Хәзерге вакытта Урман фонды һәм муниципаль районнар территориясендә кишерлекләрнең локациясын белгиләү, шулай ук утырту материалының тукым составын белгиләү эшләре алып барыла. Исегезгә төшерәбез, Хәтер бакчасы халыкара акциясе беренче тапкыр 2020 елның язында үткәрелгән иде. Чара акцияларында республикада 350 мең татарстанлының бөек батырлыгы истәлегенә, фронттан өйләренә кайтмаган туганнары һәм якыннарына багышлап 511 мең агач утыртылган. Яшелүзән районының Кече Шырдан авылында туристлар өчен җәяүлеләр маршруты төзелде. Бөек мәгърифәтченең исемен мәңгеләштерүдә якташларның да өлеше зур. Кемнәр ул? Фидакарь якташлар, алар нинди эш башкарган? Бу хакта тулырак киләсе язмада. Яшел Үзән районы Кече Шырдан авылында шушы көннәрдә бер артлы күркәм чаралар үткәрелде. Бөек татар галиме, мәгърифәтче Каюм Насыйри истәлегенә багышлап, китапханә, музей ачылды. Һәм шул ук авылда туып үскән күренекле татар галимәсе Резида Ганиева хөрмәтенә истәлек тактасы куелды. Мен үземдә чыккан кайбер үземнең китапханәдән алып, һәм Резида турында чыккан китапларны, Резиданың үз китапларын да Ганиеваның монда алып килдем. Бик шатмын. Безнең Шырдан авылында Каюм Насыйри исемендәге гыйльми үзәк булса яхшы, дөрес булыр иде дип әйткән бер чыгышында Резида Ганиева аның вәсиятен авылдашы Асия Гобәйдуллина чынга ашырды. Бу эшләрне эшләр өчен фонд оештырырга туры килде. Матди якны, акча якны мин үзем проект оешмасының җитәкчесе. Без үзебезнең эшләгән акчадан бер өлешен кулланып бу эшләрне эшләп чыктык. Грантлар буенча безгә менә быел гына президент гранты буенча булышу булды. Каюм Насыйри татар мәдәниятендә инкыйлаб ясаган бөек галим. Асия ханым сүзләренә караганда бирегә килүче туристларга кунакханәдә төзеләчәк. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясының узган елгы беренче очрашуы Орчадан, быелгысы Теләче районыннан башланды. Эшлекле киңәшмәгә район башлыклары, мәгариф һәм мәдәният бүлекләре җитәкчеләре татар телен үстерү буенча хәлне уртага салып сөйләшү һәм киләчәккә яңа бурычларны билгеләү өчен җыелды. Тулырак хәбәрчебез Ләлә Зайнуллинаның махсус репортажында. Кояшкай балалар бакчасының уңыш сире бик гади, тырышлык. Алар иң яхшы билингваль балалар бакчасы бәйгесендә җиңеп 1 миллион сумлык грант Татарстанда ел бакчасы исеменә лаек булганнар. 2020 елда үткәрелгән туган телдә белем һәм тәрбия бирүне оештыра торган иң яхшы балалар бакчасы грант иясе дә. Безнең балалар бакчасы 94 елда ачылганнан бирле милли балалар бакчасы булып йөртелә. Безнең бакчада милли тәрбиянең киләчәге зур дип шандырасым килә. Әтиәниләр белән без кергәндә сөйләшәбез. Сез ничек карыйсыз? Безнең балалар бакчасының татар балалар, милли балалар бакчасы икәнен белеп килдегезме дигән сораулар белән инде шулай ук алар җавап бирәләр. Без татарлар арасында яшибез. Безгә татар телен, балаларның татар телен белү бер вакытта да комачауламас. Грант ярдәмендә матди база яңартылган, уенчыклар, методик әдәбият, фотоаппарат, ноутбук, принтер, камера һәм мультистудия сатып алганнар. Мультистудияда балалар әкиятләр өйрәнеп пластилиннан геройларын ясый, аннан үзләре үк мультфильм әзерли. Һәр җир карваган, сулар базанган, уйный җир буран, пукашан туган. Бакчаны тәмамлап чыкканда балалар татарчада, русчада иркен аралаша. Бакчадагы музейда гырыф-гадәтләре безгә ихтирам уятуда бәяләп бетергесез хәзинә. Бу экспонатлар безнең тузан җыеп кына ятмыйлар. Без аларны һәр даим шөгыльләрдән чараларда, әкиятләрне сәхнәләштереп уйнаганда кулланабыз. Киләсе объект 643 бала белем алучы Теләченең бердән-бер урта белем бирү мәктәбе. Биредә укыту электән рус телендә, тәрбия чаралары ана телендә алып барыла. Узган елның август азагында Орчада узган семинардан тәҗрибә өйрәнеп кайтканнар. Хәзер дивардагы эленмә мәгълүмат ике телдә бирелгән.
Киләсе уку елына 1-нче сыйныфтан ук татар сыйныфлары ачу игълан ителгән. Шәһәр мәктәпләреннән аермалы буларак, укучылар фәннәрне рус телендә үзләштерсә дә, үзара татарча аралаша, фикерли. Татар теленә багышланган фәнни-гамәли конференция, олимпиадаларда катнашып, мәктәп укучылары призлы урыннар ала. Республика күләм олимпиадаларында бик теләп катнашам. Әлеге өлкәдә казанышларым да бар. 6-нчы сыйныфтан бирле татар теле һәм әдәбият олимпиадаларында катнашып призлы урыннарга лаек булам. Республика күләм олимпиадасы булгач инде җайлы дип әйтеп беренчектә булмый. Тел өйрәнергә мөмкинлек бирүче тагын бер хәзинә китапханә. Теләче районы китапханәләрендә 200 000 дәнә китап бар. Biz bu туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елын алдан ук зур дулкынлану белән көтеп алдык, зур эш планнары төзедек. Шуларның иң зурысы дип әйтер идем. Ул инде безнең яңа елга кадәр ук башланып китте. Туган телдә дәшсәм генә туган җирем мине аңлар дип исемләнгән сәнгатьле сүз бәйгесе игълан ителде. Әйе, мәгариф оешмалары, мәдәният учакларында да теләчәдән үрнәк алырлык тәҗрибә бар. Әмма борчыган проблемалар да җитәрлек. Район үзәгендәге 5 1-нче сыйныфның 5-сендә барлык фәннәр рус телендә укытыла. Яңа уку елыннан татар балалары татарча укый торган 2 сыйныф булдыру бурычы куелды. Ярты ел элек куелган бурыч Казан арты районнарында өлешчә үтәлгән. Әйтик, Арча район үзәгендәге 7 мәктәптә 21-нче сыйныф бар. 5 1-нче класста белем һәм тәрбия тулысынча татар телендә бирелә. Безнең мәгариф учреждениеләрендә әтияниләр белән эшләү. Безнең бит мөхит татар телен үстерү өчен без инде Татарстанда яшибез дип әйтсәк тә, зур дәүләтебез күзлегеннән караганда әле рухи ихтияҗның сай булуы сизелә. Чөнки күпчелек милләттәшләребез миңа нәрсә бирә ул, киләчәктә тормышта кирәк буламы миңа дигән андый фикер яши, бигрәк тә яшь әтияниләрдә. Һәм шуңа күрә алар инде балалар бакчаларына тәрбиягә биргән вакытта да, мәктәпкә балаларны биргән вакытта да күбрәк рус телендә тәрбия һәм рус телендә белем бирүне максат итеп куялар. Тәрбия һәм татар телендә белем бирсәң дә, минемчә, баланың инде аның үсеше тоткарламый, ул хәтта күбрәк сәләтле һәм тормыш өчен отышлырак булачак киләчәктә. Менә шушы фикерне безгә әтияниләргә сеңдерергә кирәк. Комиссия рәисе Марат Әхмәтов татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча бурычларны республиканың барлык районнарына да бер төрле куеп булмый. Әлки, Тәтеш, Спас, Аксубай һәм башка районнарда бу мәсьәләне кузгату авыр һәм каршылыклырак. Казан арты районнарына ныграк таянырга өметләнәбез дип бәяләде. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары, Теләче районы. Республика мусульманнары диние нәзарәте волонтерлары шәһәр халкын чиста мәчет дип исемләнгән акцияга кушылырга чакыра. Изге Рамазан алдыннан республика мәчетләрендә җыештыру, чистарту эшләренә керешәләр. Һәр шимбә көнендә волонтерлар Казанның бер мәчетендә өмә үткәрәчәк. Акция барышында егетләр, кызлар Казан Нуры, Сәлах, Рамазан мәчетләрен тәртипкә китерергә өлгерде инде. Исегезгә төшерәбез, чиста мәчет акциясе 2017 елдан бирле гамәлдә, шул вакыт эчендә анда 200 мөселман волонтер җәлеп ителде. Акцияда катнашырга теләүчеләр экранда күрсәтелгән телефон номеры аша шалтыратып языла ала. Республикабызның хезмәт коллективлары кабаттан спорт залларына җыелды. Әйтик, Мамадыш районында оешма предприятиеләр арасында 15-нче спартакиада кысаларында мини-футбол төреннән шәһәр чемпионаты башланды. Анда барлыгы 40 хезмәт коллективы катнаша. Әлеге чемпионат 2 ай дәвамында юбилейный һәм олимп спорт залларында уза. Аның нәтиҗәләре буенча һәр лигада җиңүче һәм призерларны медальләр белән акчалата бүләк көтә. İşləri һәм мөмкинлекләре буенча организацияларны 3 группага бүлдек. Беренче лигада 7, икенчесендә 12 һәм 3нче лигада 6 команда уйныйлар. Ярышлар март орталарында, март ахырларында төгәрләбез дип өметләнәбез. Республикабызның район шәһәрләрендә оешма предприятие, авыл җирлекләре катнашында кышкы спартакиадаларда үтте. Актаныш районында да спартакиада халыкның актив катнашында узды. Спорт чарасыннан чираттагы репортаж. Birinci булып катнаш чаңгы эстафетасы старт алды. Район үзәгендәге мәктәпләр һәм технология техникумы, оешма предприятиеләр, авыл җирлекләреннән 2 ир-егет һәм 2 хатын-кыздан торган команда көчләрне ачыклады. Ә иң статимирәк ташучылар шорт-трек ярышында көчләрен сынады. Алдагы
чараларда безнең булды волейбол, футбол. Волейболда 2 орын алдык, футболда 1 орын алдык. Бадминтон, теннис, шахмат ярышларында безнең алдынгы орыннарда. Менә бүген инде безнең чаңгы калган ярышларда катнашабыз Аллага шөкер. Шуңа алдынгы орыннарда булып дип ышанып калабыз инде һәр вакытта. Кышкы спартакиадаға жәйгі спорт түрләрдә кертелгән иде. Гер күтәрү, кул көрәштерү, идәннән этелү кебек бәйгеләрдә ир-егетләр шулай ук турникта тартылуда осталыкларын күрсәтте. Быелгы спартакиаданың яңалыгы ярышлар исемлегенә масс рестлинг кебек спорт төренең кертелүе иде. Эштә чыныган авыл кешеләре анысында да сынатмады. Иң кызыклы тамашачылар өчен мавыктыргыч бәйге аркан тартышы булгандыр. Иң пәһлеван егетләр нефт тармагында эшли, авыл җирәкләре арасында югары яхшы командасы җиңде. Шаңгы белән бер 10 ел, наверное, ешкашма торганым. Анасының калды. Анасының телевизордан хәтер күрәбез, коньковый шуалар, кызлар, җегетләр бик кызыклы шуңа. Бер шуннан күптән инде, шуны үзлегемнән өйрәндем. Кебек инде тренерсыз гына үземчә азны күпе белән төсле бик ошый. Алдан ук бадминтон, стәл теннисы, шахмат, волейбол ярышлары да оештырылып, һәр айрым төр ярышта командалар баллар туплый торды. Айрым төр бәйгеләрдә җиңүчеләр спартакиаданың йомаклау тантанасында хөрмәтләнде. Киров, Иске Байсар, Актанышбаш авыл җирлекләре, Актанышның спорт һәм беренче мәктәпләре, технология техникумы, Татарстанның кече нефть компаниясе, район хакимияте һәм икмәк кабул итү оешмасы командалары ярышларга зур әзерлек белән килгәннәр иде. Фарис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге. Быелгы туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлап, республикабызда төрле милли чаралар узып тора. Халыклар дуслыгы йорты каршында оешкан Алтын хореография бию мәктәп студиясы да халкыбызның милли биюләре белән сокландыра. Биредә төрле яшьтәге балалар бию серләренә өйрәнә. Тулырак Фәннур Хәсәнов репортажы. Җир йөзендә үз хезмәтенә чын-чынлап бирелеп, бар көчен, энергиясен, ихлас максатларын чынга ашыруга багышлап хезмәт итеп, зур ихтирам, улы мәхәббәт казанган кешеләр бар. Халыклар дуслыгы йорты каршында оешкан Алтын хореография мәктәп студиясының сәнгать җитәкчесе, Татарстанның ат казанган артисты Гөлнара Фәнил кызы Гимаева әнә шундыйлардан. Меня пригласила Тея Пертаев, хореограф Дома дружбы. Халыклар дуслыгы йортына эшкә чакырылгач, минем беренче чиратта баш хореограф Тея ханымның тәкъдимен тыңлап, халык биюләре юнәлешен алдым һәм бер дә ялгышмаганмын. Беренче бию салуым да Идел буе халыклары биюләре хәрәкәтләреннән башлаганым хәтеремдә. Әле ул вакытта 5-6 гына балам бар иде. Хәзер инде үзем дә ялгышамдыр. 120-дән дә артып киткәндер. 4 яшеннән 12 яшькә кадәр. Алтын минем өчен туры мәгънәсендәге ялтыравык бер байлык түгел. Бу безнең балаларыбыз, зур байлыгыбыз, безнең киләчәгебез дияр идем. Менә шушы байлыкны саклар өчен тырышырга кирәк. Гөлнара Фәнил кызы озак еллар буе Казан бию ансамблендә биюче һәм Казан балалар бию студиясында бию дәресләрен өйрәтүче педагог вазифасын башкара. Бүгенге көндә зур коллектив белән балаларга бию серләрен өйрәтәләр. Барысы да бию сәнгатен белеп, күреп, аңлап эш йөрткән педагоглар, бию түгәрәкләренә ашкынып йөргән йөзләгән балалар күңелендә бию серләренә өйрәтүче бик яхшы укытучылар булып кереп калырлар. Чөнки зур сәхнәгә меңнәгән тамашачылар алдына чыгып, үзеңне күрсәтү, ул зур тырышлыкны, әзерлекне сорый. Әзерлек бию бүлмәсендә башлана. Нәтиҗәдә Алтын бию төркеменең репертуарында татар һәм рус биюләре, Идел буе регионы, Россиядә һәм якын тирә илләрдә яшәүче халыкларның биюләре барлыкка килә. Бу биюләр классик һәм партер гимнастикасы педагогы Елена Спиридонова, халык биюләре укытучысы, бию салу остасы Наталья Маганова, Казан бию ансамбле солисты Илнар Хөсәенов һәм әлбәттә сәнгать җитәкчесе Гөлнара Гимаеваның тырыш хезмәт нәтиҗәсе. Күп балаларның 3-4 яшьтән башлап ниндидер талантларын күреп була. Шуңа күрә мин үземнең баламның да 4 яшьләрендә аның слухы, музыкаль слухы бар икәнен, аның гибкость бар икәнен сизгәннән соң без бию түгәрәгенә йөрергә карар кылдык һәм эзли башладык мәктәпләр. Ни өчен именно Алтын хореографик мәктәбен сайладык? Иң беренче чиратта основной критерий булып
дип әйтим инде, безнең өчен тора иде профессионализм. Бу мәктәптә руководительдән башлап ул Гульнара Фаниловна Гимаева һәм калган педагогический состав, алар барысы дагы зур профессионаллар. Икенче бик важный момент дип әйтим инде, ансысы менә шушы мәктәптәге атмосфера. Монда ничектер вот по-домашнему, шундый уютно, җылы, балалар бер-берсе белән бик дуслар. Коллектив педагогларның шундый балаларга карата мөнәсәбәтләре бик яхшы, йомшак дип әйтик инде. Һәм тагын да бер зур момент ул балаларның конкурсларда, бик күп Казан шәһәренең мероприятиеларында катнашуга бик зур өстенлек бирелә. Чөнки балалар өчендәге андый мероприятиеларда, зур конкурсларда катнашу ул бик зур стимул булып тора. Я как многодетный отец, у меня все 3 детей сюда ходят. Мин күп балалы әти, минем 3 балам да монда йөри. 2 кыз, 1 малай. Ни өчен алтынга килдек? Чөнки шын профессионаллар эшли, үз эшләрен яратып башкаралар. Балаңны алып килгәч тә 1 елда аның уңышларын күрү шатландыра. Алтын хореография студиясына бик теләп йөрибез. Мин аларның чыгышын беренче тапкыр күрдем дә сокландым. Һәм үземә, минем малаем әлбәттә шушы студияга киләчәк дип сүз бирдем. Һәр вакытта да тәртип. Гульнара Фаниловна иртәгә, бүгенгә, берсекөнгә кебек сүзләрне гомумән белми. Әйтә икән, бүген 5-кә, аның барлык дәресе дә 5-тә башлана. Профессиональ яктан да бик зур дәрәҗәдә эшлиләр. Һәм нәрсә әйтәсе килә, алтын исеме дә аның җисеменә туры килә. Бик күпләр шундый сорау бирәләр, ник малаеңны биюгә бирәсең, бу малайлар эше түгел, һәм башка шундый сораулар белән башка торалар. Хәзерге заманда хатын-кыз эшеме, ир-ат эшеме барысында белеп торсаң, күпкә яхшырак дип уйлыйм. Чөнки түгел, төп үзеңнең профессиянән башка профессияләрне белеп торсаң, бу өстәмә акча эшләү чарасы да, шулай ук үзеңнең буш вакытларыңны үткәрә аласың, һәм дә инде үзеңнең мөмкинчелекләреңне син башкаларга да күрсәтә аласың дигән сүз минемчә. Ну это же здорово, потому что здесь детишек мы развиваем и творчески. Безнең өчен бию хәрәкәтләр өйрәнү генә түгел, ул һәр халыкның мәдәнияте, сәнгате белән танышу, өйрәнүне күз алдында тотып эшләү. Бию аша һәр халыкка якты мөнәсәбәтебезне аңлата алабыз икән, димәк без дөрес юлда. Әйе, алтын бию мәктәбенең һәр чыгышы ул ниндидер яңалык. Талантларны тудыручы тырыш коллектив кына шундый сокланырлык иҗат җимешләре тудыра ала. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Ә мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саулашам. Сау сәламәт булыгыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.